2019 yıl Россiyada teatr yılıydı. Tataristan medeniyetinde teatr dünyasında yıl yazmasında altın harfler bilen yazarlık vakıgalar buldu mu? Efirde Atay'ın noktası tapşırığı studiyada Almaz Afiyatov isenmisiz. Hayırlı kеш muhtaram qonaqlar, Dürüstende 2019 yıl bizning ilimizde teatr yılı hem medeniyetni tulayım üstürü maksatından elege ukaza qol qo'yilgan edi. Nechik o'ylaysiz, maqsadlarga erişip buldu miken elege yılda? Fanis efendi. Шыннан да 19 yıl бик табышлы ел дип әйтик. Беренче итеп әйтәсем килә, безнең Аяз абыйның 3 аршын җир спектакль чыкты. Ул турыда инде бик күп сөйләделәр. Менә аны чыгаручысы, сәхнәгә чыгаручысы Илгиз Зәйниев безнең белән шушы залда. Халыкка да бик ошады, безнең артистларыбызга бик ошады. Шул ягында әйтеп узасым килә. Артистлар Илгиз Зәйниев белән үзләрен икенче генә түгел, өченче, дүртенче яктан очлар. Hem bu şahsen ayrım sizin teatra kagılay. Ayrым безнең театрга кагылышлы, менә иң зур. Başta иңлек туlayım ситуацияга ачыклык кертәсе, güzel. Менә сезнеңчә театр yılında ниндирәк глобаль мәсьәләләрне хәл итеп булды икән? Global meseleler, elbette her bir teatrmında özü turunda söyleydir. Çünkü teatr yılında teatrlarga, yana proyektlarga yollar açıldı mesela. Şuluk vakitte Tinçurin teatrında үзгәрешләр булды. Ниндидер кайбер театрларда, менә Әкият Курчак театрында баш режиссер шулай ук үзгәрде, Илгиз Зәйниевка кабат кайтабыз. Әлбәттә, менә без Кореев театры турында сөйләшсәк, бәлки театр елы булмаса, безгә шул ук Тамга лабораториясын, Асыл драматургия конкурсын, моны инде без СТД Россия грантын отып алдык. Шул ук вакытта менә һөнәр фестивален үткәргә дә ниндидер maddi yerden buldu. Bu indi belki teatr yılı bulmasa, anda zor ihtibar bulmasıydı da. Nəkmənə maddi məsələlər də tüp mühim rollarını alıp duradır. Elgiz Efendi, əgər də tulayım yılını alsaq, mağa qədər boşqarılmağan həllərini nəkmənə ələgi teatr yılı qısalarında boşqarıb buldu deyib eyt alasızmı? Театр yılı bulmasa da, teatr yılı bulsa da işlep geleyindi, ol işin işli. Bilgili, uzgan yıl, ol bizge kübrek de ihtibar buldu. Onun Россия küleminde uylasan, min aytır idim, bu yıl, uzgan yıl indi bu yıl tugul, milli teatrlarga ihtibar arttı, ayrım festivaller, nendidir, olimpiyadalar bulduruldu. Hem indi mında bizning Teatr Әхелләре Берлеге рәисе Фәрит Рафкач Бикшәнтәевнең дә роле зур, чөнки ул һәрвакыт Мәскәү җыелышларында милли театрларга игътибар, милли театрларны саклау, милли театрларның кадрлары турындагы мәсьәләләрне ул һәрвакыт анда ул мәсьәләләрне күтәреп, һәм безнең театрлар өчен борчылып килә, һәм бу театр елында bütün Россиядәге milli театрлар bizim башкалабызда җыелып, анысы Петербургта да булды, шулай Грозный шәһәрендә аерым фестивальләр булды. Ниндидер milli театрларга аерым игътибар булды дип әйтергә кирәк. Дөрестән дә шулай булдымы икән? Рөстәм әфәнде, менә аерым алганда сезнең театрларда үсеш сизелдеме бу ел аеруча? Әлбәттә, безнең театр өчен бигрәк тә шатлыклы ел булды, чөнки безнең Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама театрына бина барлыкка килде. Бу безнең көтеп алган шатлыгыбыз, иң зур шатлыгыбыз, иң зур вакыйгабыз шул булды. Без ике залда эшли торган зур матур театрга аяк бастык. Менә бу театр елында ничектер күбрәк эш эшләнде кебек, күбрәк театрларга ниндидер бер матди яктан да, башка яклардан да ничектер конкретны эшләр эшләнелде. Менә бу мине иң шатландырган әйбер, ничектер Тиги салдың мені синде күкей деген әйбір бар бит. Мұның кадәр күкей салып, мұның кадәр күкей турында сөйлейдер ек біз күп вакыттар мақтанып. Бу елны менә тыныч кына матур гына жыл үтте, ләкин эшләр бик күп эшләнелде. Демәк, сүз урынына быел эшләр күбрәк эшләнгән, һәм театр үсешенең әле тармакларына күчкәнче без инде төрле яклап тикшереп карыйк. Монда безнең инде әлбәттә композиторыбыз да бар. Менә музыка ягыннан әйттеләр, төрле яклап үсте дип, музыка ягыннан ниндер үсеш кичерде микән театр сәнгате быел? Минемчә, гомумән мәдәният, музыкада, театрда ул бик әкрен үсә торган зур агач. Һәм менә бу елны орлыклар
салынса да, біз аның нәтижесін, ниндер файдасын аннарысын гына күрербез. Чөнки ул бер елда күп нәрсә эшләнсә дә, без аны тиз генә күрә алмыйбыз. Чөнки театр ул бик зур механизм. Анда бит анда кем генә юк, анда теге уборщицадан башлап, анда театр директоры да һәм төрле кешеләр, һәр кешенең үз карашы, кемдер килешә, кемдер килешми, ниндер бәхәс туа. Ләкин шул бәхәстә, шул эштә аннарысын гына ижад җимеше туырга мөмкин. Соңлашыла, орлыклар салдылар дия. Моңа кадәр бәлки инде үсеп килә торган шул ук агачка ниндер өстәмә сулар сиптеләрме һәм шуның Менә бу елны әйтеп киттек инде Тинчурин театрында үзгәрешләр барлыкка килде. Мәсәлән, мин үзем беренче тапкыр шәхсән музыка яздым. Тинчурин театр сәхнәсенә махсус. Шулай ук Илгиз Зәйниевның эшләре күренә башлады. Курчак театрында ул бит күптән түгел генә анда баш режиссер кебек килде. Һәм музыка өлкәсендә безнең яшьләр эшлиләр, беренче адымнар ясыйлар төрле театрларда. Шуңа күрә әйтәм бит, ул бик тиз күренмәс, ләкин ул барыбер күренер. Безгә вакыт кирәк, безгә вакыт кирәк. Менә әгәр дә инде монда яңгырган фикерләрне исәпкә алсак, сезнең юнәлеш буенча, шул ук драматургия буенча ниндер алга китеш сиздегезме сез? Мин әйтеп китерим, менә бөтен театрлар кагылышлы. Бір театрда ортта қалмады, бір театрында ұнтмадылар. Бүтін театрларда яқшы яңалыклар. Ол қайсыдыр менә режиссурга қағылғанда, яңа биналарга қағылғанда, зур игътибар берілді. Менә безнең инде театр сәнгатендә безнең локомотив булып бара бит инде академия театры, Менә мин бик нык күзәтәм инде анда булган бүтән эшләрне, премьерларны. Менә бик яхшы күренеш минемчә яшь драматургларга юл бирелә. Менә зур проект булды инде анда, менә Гүзәл Сәхитова автор буларак анда катнашты. 3 яшь авторга академия театр сәхнәсендә спектакльләрне, пьесаларны куярга мөмкинлек бирелде. Бу гаҗәеп матур күренеш, гаҗәеп. Бу театрның сәясәте, бу театрның политикасы, менә урыс театры белән чагыштырып караганда, МХАТның репертуарын карадым, анда әллә ни яшь исемнәр күренми нишләптер, Бигрәк тә инде урыс провинциаль театрларында. Безнең театрда мөмкинлек бар, яшь исемнәрне ачалар, һәм ул драматургия, бу Фәрит Бикчантаевның политикасы минемчә. Яшьләргә мөмкинлек бирергә, үзләрен күрсәтергә, үзләрен ачарга һәм шушындый зур сәхнә бирелә. Режиссура өлкәсендә дә күп менә хәзер яшь режиссерлар эшлиләр, шушындый зур сәхнәдә үз спектакльләрен куялар. Бу зур гаҗәеп күренеш. Дөрестән дә шулаймы? Яшьләргә юллар ачылдымы? Илгизне яшь дип әйтергә Юк, менә сез күрәсез, сездән соң килгән бәлки яңа буын режиссерларына һәм драматургларына элек ничегрәк иде һәм хәзер дөрестән дә хәл үзгәрдеме? Мин үземнең тарихта Камал театры ул шунсы белән дә данлыклы. Анда һәр вакыт юл ачык иде. Камал театрында куймаган татар режиссеры юк дип әйтергә кирәк. Татар режиссурасында булган, әзме күпме үзен күрсәткән, һәркем анда спектакль куеп караганы бар. Билгеле, менә безнең укучылар да анда хәзер эшләделәр. Олег Кинзигулов һәм башкалар куйды. Шул Сишәмбе кич белән дигән проект, анда 3 пьеса, монда инде драматургларга юл бирелде, яңа драматургларга. Шулай композиторларга килгәндә, гомум бу елны алганда, мәсәлән, Миләүшә язды спектакльгә тапшырылган хатларга, Кәҗүчтеккә язды. Шулай ук Илмира Галимова язды менә Таңбатырга. Бу инде гел яңа исемнәр килеп тора, яңа шәхесләр барлыкка килә. Юллар ачык һәм рәхәтләнеп эшләргә тырышырга гына кирәк. Безнең театрда да әйтеп узасы килә, ниһаять дип әйтик, бездә менә яшь режиссерлар куя башлады. Ул Илшат Мөхетдинов та, Лилия Әхмәтова да, һәм яшьләрдән, Илгиз Зәйниев шулай ук яшьләрдән. Монда саны китсәң, менә чын-чынлап күкрәкне киереп мактанырга була. Театр елында калип тә безнең гадәттә бит инде спектакльләр бик куймый иде, ләкин театр елында калиптә дә бик күп шундый театраль эскизлар барлыкка килде, лабораториялар эшләдек, актерлык импровизациясе лабораториясе, аннан соң мандариннар дигән Әминә Миндияровның Ландыш Абударова иҗаты буенча шундый әдәби, шундый матур
театральләштергән тамашасы булды. Карурман, Луиза Янсор белән Риза Гариповның уртак Моңа эшләре. кадәр ялышмасам, андый театрлар юк иде. Бар иде безнең документаль вербатим эшләгән, ләкин менә театр елында без шундый старт алдык, барыбер театрга да ниндидер, чөнки режиссерлар килә, бөтен театрда да әле менә сез барыбер исемле режиссерларны, әле яңа бөтенләй менә Гөлназ, шул ук Әминәләр, аларга театр юлына кирип китергә барыбер аларны сез күрер өчен без аларга башта мәйдан бирәбез Ничә калыпта. кабул иттеләр? Яхшы менә Карурман спектакль итеп үстерергә, хәтта журналистлар язды, бәлки Тинчурин театрында, бәлки инде безнең мәйданда, ләкин бу очракта бу Тинчурин театры актерлары күп булганга мин юл бирергә әзер Фәнис Наиловичка бик шатланыр идек. Уйлыйбыз ул турыда. Рөстәм әфәнде, сездә яшь режиссерлар ничегрәк үзләрен күрсәтә ала? Андай практика бармы? Бізде андай практика бар. Бізде соңғы елларда әле яш режиссерлар менә эшләделәр. Лилия, аннарысын безнең нидән, Башкириядан килеп яш режиссер эшләде. Яш җегет Әлдермештән Әлмәндәрне куйды. Аннан соң Илгиз Зәйниевның безнең әсәрен куйды, Альберт исемле җегетебез. Соңгы елларда куелган әсәрләрдән, аннан соң безнең Юрий Павлов спектакльләр куя әкертеңенә, аңа юл бирелә. Әлбәттә, яшь режиссерлар бүгенге көндә безнең театрларда үзләренең юлларын табып баралар дип уйлыйм мин әкертеңенә. Һәм ел дәвамында нинди вакыйгалар булган? Бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа телеканалында Тояны нуктасы тапшыруы без бүген театр йылына нәтиҗәләр ясыйбыз. Гадәттә ел вакыйгасы дигән төшенчә бар ул һәр төрле тармакта да. Менә театр дөньясында аерым алганда милли театрлар арасында быел аерып куярлык ниндер ел вакыйгасы булдымы? Әллә һәр театр өчен ул үз вакыйгасы микән? Мансур әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менимчә, һәр театр өчен ул зур вакыйга, аерым әйме, ниндер аерып әйтерлек шундый зур вакыйга әйтеп булмый минемчә. Минемчә, менә зур күренеш булды, әйме. Яшьләр йөриләр хәзер шәп театрларга, әйме. Менә Тинчурин театрында 3 аршын җир куелды, әйме. Ул шундый җитди әсәр, әйме, тирән мәгънәле. Яшьләр йөриләр, аңлап карыйлар, әйме. Беркем залдан чыгып китми. Әйме. Бер тында каралар. Яшьләр карыйлар. Бигрәк тә инде менә яшьләр театрында, әйме, ябырылып йөриләр яшьләр бөтен театрларга. Безнең шөкер, әйме. Түбән Кама килсә дә залны тутырып яшьләр киләләр. Менә бу иң яхшы күренеш. Чөнки киләчәк бөтен өмет яшьләрдә, яшь тамашачыда. Аңлатып була икән моны, Илгиз әфәнде, сез моңа җавап таба аласыз икән. Менә нәкъ менә яшьләр дип, элегрәк ниндидер барыбер шундыйрак фикер бар иде, күбрәк олы яшьтәгеләр, бигрәк тә авыр, мәгънәлерәк спектакльләр, аңларга кирәкле спектакльләргә яшьләр бик теләп йөрми иде барыбер. Хәзер менә ни өчен тенденция үзгәрде дип уйлыйсыз? Бәлки бу шулай шул ул спектакльләрне аларның яшьтәшләре эшләгән белән бәйледер. Чөнки бер телдә сөйләшү, ниндидер аларга аңлаешлы телдә сөйләшү. Мактанырга иртәрәк әле. Ләкин мактанырга иртәрәк без әле бу эшне башладык кына. Менә мәсәлән Йомрыбаш тапшырылмаган хатларга безнең чыннан да аудитория үзгәрде. Йомрыбашта безнең булай дип ахырдан инде шулай алкышлыйлар, ләкин барыбер әле аларны китерергә кирәк. Теге күп очрак шул ук менә Камал театрында әйткән темалар үзенчәлеге дә күпләрнең әйткәне бар. Менә бу темаларны безнең күптән ишетәсебез килә иде дип инде. Моның өчен вакыт кирәк. Бар вакыт кирәк, әле бу яңа менә башланган эш генә. Вакыт кирәк дибез. Ләкин беренче адымнары бар. Без инде ничә еллардан бирле вакыт кирәк дибез, ләкин ул вакыт узып бара. Без күп әйберләрне әле югалтабыз да. Менә бүген әйтәбез яшьләр йөри спектакльләргә дип. Да кайбер спектакльләргә безнең яшьләр йөри. Бүген без кайбер театрлар турында әйтә алабыз, кайбер спектакльләр турында әйтә алабыз. Әмма дә ләкин без зурлап әйткәндә безнең тамашачыларны бүген театрлар тиешенчә җыеп бетерә алмыйлар. Чөнки күп театрларга инде зрительләр, тамашачылар безнең бетеп бара дип әйтергә була. Тамашачылар бик авыр, авылларда бигрәк тә авыр тамашачылар, шәһәр җирендә әле нәрсәләр җыеп була, студентлар җыеп була. Күбрәк планнарны тутырабыз балалар спектакльләре белән, балалар театрында эшлибез. Менә монда килеп басабыз икән, без олуг кешеләр бу турыда тигез һәм
tire tabiatlı fikirler bulurga tiyiş. Şahıslar kilip bassa da bu turda biz derisine eğitirge tiyişbiz. Biz kaygırtırga tiyişbiz. Bugünkü sıkında elbette yaxşı rejissörler, yaxşı aktörler əzirlərə tiyişbiz, yaxşı dramaturglar, teatrlar yaşasın için bugün Tatar milleti işinde biz yaşarga tiyişbiz, kıştittirip, üzümüz aldap yaşarga tiyişdik biz. Biz bugün düşəbiz. Bugün düşəbiz tamaşaçılar boyunca, teatrlar boyunca. Bu turda bizge büyük küp uylanırga vaqt. Siz aytgan kadrlar meselesinde işler nişigirek iken, әзірлейлер маларны һәм тиешле дәрәҗәдә әзерләү барам икән. Эльмира ханым, ничек уйлыйсыз, шул ук композиторлар ягыннан, драматурглар үсеше буенча, сценарий язулар буенча эш алып барыламы, әллә без һаман да шул элеккеге ниндидер система корбаннары микән? Эш бит ул алып барыла ничек, ул кешегә мөмкинлек биргәч кенә, менә кеше режиссерга син сәхнә бирәсен, куярга мөмкинлек, композиторга ышанасың һәм аңа музыка булмаса, бу лабораторияларны әйтеп китергә кирәктер. Мәсәлән, мин бер качанда шул ук томанны язмас идем, Камал театры 2 ел элек лаборатория үткәрмәсә. Шул ук режиссурага, мәсәлән, безнең бу ел һөнәр яшь режиссура фестивалендә Кама Гимкас кебек зур шәхес килде. Айрым режиссерларга да мастер-класс үткәрде. Ниндидер ликбезлар, лекциялар. Булар барсы да бар һәм безнең ниндидер мөмкинлекләр чыннан да бу уңайдан бирелә. Драматургларга да аларның әсәрләре язылганнан соң полкада ятмый, куела. Шуның турында әйтәм бит мин. Ышанырга кирәк, кешене куярга кирәк. Тулы спектакль булып булмаса да, кайберләрен аның искезитеп куярга кирәк. Шул ук вакытта менә калиптән чыккан композиторлар әкренәп театрларга килде. Шул ук Миләүшә, Зөлфәт Валиуллин, Илмир инде ул теге вакытны кирип китте. Шуннан да әгәр дә ул вакытта күрми калган булсалар, бүген бәлки театр әле Илмир Низамов кебек композиторны да белмәс иде. Кадрлар әзерләүдә. Шул вакытта күреп тә калалар, шул вакытта беләләр. Ниндидер эскизлар вакытында. Өстәмә киртәләр дә юк микән? Ничек уйлыйсыз? Бәлки шул үзеңне күрсәтү, әлбәттә инде монда матди якка да барып ташабыз. Без тапшыруның беренче өлешендә сөйләшкән идек матди ягы турында. Һәм күпләр инде әлбәттә театр елы булгач, һәм театрны гына кагылмый, бу күп кенә юнәлешләрдә кагыла. Күбрәк менә шул җитешмәгән якларны, моңа кадәр мәсәлән нәрсәгәдер акча җитмәгән, шуңа бүлеп бирәләр дип сөйлиләр. Дөрестән дә шулаймы? Бу театр елында менә Фәнис әфәнде, ничек уйлыйсыз? Матди яктан нәрсәләрнедер яхшыртып булды микән? Матди яктан яхшыртып булганын. Мин үзебезнең театр буенча да әйтә алам, һәм башкалар турында да шундый ук фикердә. Ләкин ул бер вакытта да җитмәячәк акча. Бер вакытта да җитмәячәк. Безнең тормыш алга бара торган саен, безнең оборудованиелар искерә. Аларны гел алмаштырып торырга кирәк. Ләкин аларны теге әзәзләп кенә менә бер әйберне генә алып кушып куйдым, икенче әйберне алып кушып куйдым түгел. Ничәдер ел узганнан соң ул комплексно алмашырга тиеш. Менә бу әйберне федераль үзәктән эшләсәләр яхшырак булыр иде. Менә шундый проектка, программага кертеп чыгып. Техник базаны һәм инде шул театр бит ул ут куючылардан. Менә без әйтәбез композиторлар, драматурглар, ләкин шул кадәр минем өчен яңа дөнья булды, мәсәлән, театрга килгәч. Ут куючының нинди мөһим кеше икәнен сез аңламыйсыз, иптәшләр. Шул ук вакытта тавыш операторы. Чөнки бер тавыш бер кеше куя, бөтенләй икенче төрле. Икенче концертка бер төрле тавыш куялар, спектакльгә икенче төрле тавыш. Менә бу тавыш операторларны, ут куючыларны укыту, шул ук вакытта бутафория һәм реквизит цехларында менә бутафорларны, хәтта менә театрның рәссамы ул мондый рәссам түгел, бөтенләй башка рәссам. Кешеләр киләме соң, мәсәлән, яшьләр шул ут куюга, сез әйткән барлык калган тармакларга да? Яшьләр килә, ләкин аларны укытырга кирәк. Ә инде укыткач алар театрда гына калырга теләмиләр. Чөнки театрда бүгенге көндә укытырга кирәк, бик күп режиссерлар кирәк. Менә бик күп кирәк бүгенге көндә. Менә Фәрит Бикшәнтәев бер курс чыгарды, менә яшьләр режиссерлар безнең татар дөньясына. Менә тагын кирәк, истәп. Менә кишле актерларны укыта торган кишле укытучылар кирәк. Вот менә ул укытучылардан да бик күп әйберләр тора безнең татар әдәбияты, татар сәнгате, татар иҗаты, татар фикерләве. Бу барлыкка килә бары тик уку йортларында. Һәм татар театры шуннан башлана. Менә бу турларда уйларга кирәк, әлбәттә. Менә бүгенге көндә безнең режиссерлар укытырга кирәк. Менә бу беренче безнең. Кирәк икән аңлашыла, ләкин түләү мәсьәләсе ничек икән? Кешене кызыктырырлык мәдәният өлкәсендә бүген түләүләр ни хәлдә бүген? Аннан соң мен икенче ягында әйтеп узыр идем, менә театраль безнең училище бар бит инде. Аннан килгән шушы ут куючылар, ут художниклары дип әйтик. Аннан соң тавыш режиссерлары.
алар укыталар бер төсле. Менә мин үзебезнең театрның бинасында эшләмәкче булып күптән йөрим инде, кластерный система. Алар анда укып, көн сайын театрда шул ук бутафорлар, шул ук тегүчеләре, шул ук декораторлар. Анда теорияны алсалар, бездә практик үтеп, менә шулай без Ирак түгел театр училищесыннан шунда эшләп, менә алар белерләр иде ничә икәнен. Нәрсә өчен әйтәм? Күп кенә бутафорлар безнең укыганнан соң киләләр дә, карыйлар. Безгә алай өйрәтмәделәр, без белми идек дип 3 көн эшләгәннән соң, 2 көн эшләгәннән соң китеп баралар. Эшнең уку белән практикасы аерым бара. Менә аларны бергә кушып, бер җирдә эшләтергә кирәк. Һәм түләү мәсьәләсенә дә әле әйтмәдек, фикерләрне ничегрәк икән, Мансур әфәнде, җитәрлекме бүген? Әллә инде Мансур Гыйләҗев театрда түләү мәсьәләсен бик белмидер ул. Ничә белмәсен, ул инде шул барыбер бер Казанда кайнадыр Авторлар барысы. аларның башкача, ә менә театрларның шулай театр, нинди театр булуга карап. Мәсәлән, Академия театрында начар яшәмиләр дип беләбез инде. Без балалар театры әлбәттә безгә көрәшергә туры килә, чөнки хезмәт хаклары шәп дип әйтмәс идем. Һәм театр елы кысаларында моны хәл итеп була иде микән? Юк, хезмәт хакы ул икенче әйбер. Хәтта грант та бирмиләр, хезмәт хакы өчен грант бирмиләр мондый театрларга. Инде төрледән төрле программалар, шул ук мәсәлән Программалар проектларга бирелә. Мәсәлән, шул ук әйтеп киткән без лаборатория, конкурсларга бирелә, ә менә хезмәт хакы ул юк, каралмаган. Проектларда анда аерым бүленгән кешеләр эшли. Анда ул список буенча гына ул кешеләр. Анда күбрәк чакырылган кешеләр. Ул бөтен театрдагы түләүләр турында. Анда театрда бит үзегез әйттегез, ул дәүләт эчендә дәүләт. Театр. Мансур әфәндегә дә сорау биреп алыйк инде, Аңлатырсыз инде, миңа менә сүз әйтергә дә бирмиләр, диме, түләү мәсьәләсендә, диме. Әлбәттә, юк, вайып булмый драматургия өлкәсендә. Һәм минемчә, бик күп театрларда бик күп әсәрләрен куелса гына, менә дөнья күреп була. Менә яшь авторларга ничек яшәргә, менә бигрәк тә профессиональ рәвештә, әлбәттә, яшәү бик авыр. Шуңа күрә бу һөнәрнең, драматург һөнәренең дәрәҗәсе төште. Ул теге престижный һөнәр дип саналмый. Шуңа күрә яшьләр бик ашыкмыйлар бу өлкәгә кирип китергә. Берничә, ул профессиональ түгел инде. Ул аның хобби, ул аның бәлки ул төннәрен язадыр, диме? Менә көн-төн, менә элек шундый профессия бар, драматург, диме? Профессиональ рәвештә эшлиләр драматурглар. Әлбәттә, башкача түләнә иде. Шуңа күрә бүгенге көндә түләү мәсьәләсе проблема дип саныйм. Димәк, елларда бик матур проект эшләп китте, безнең Малогородок проекты театрларга. Безнең берничә театрларыбыз шушы проектта эшли, и бу искиткеч бик әйбәт проект, чөнки театрларыбыз һава алды, сулыш алды. Без базаларыбызны ныгыттык, автобуслар алдык, һәм шул ук вакытта драматургларга түләргә мөмкинлек булды, режиссерларга түләргә мөмкинлек булды. Бу әлбәттә зур байлык. И безнең яшьләр театрларына да, балалар театрларына да шундый бик матурлык барлыкка килде. Бу әлбәттә бик зур шатлык театрлар өчен. Димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, Илгиз әфәнде, театрлар, бигрәк тә милли татар театрлар үсешендә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Беренче чиратта шәхес булырга тиеш һәм фикер булырга тиеш. Әгәр дә булар берсе дә булмаса, бернинди акча белән дә бернәрсә эшләп булмый. Акчаны соңгы елларда театрларга начар бирелмәде. Бердәм Россия акчасын барлык театрлар диярлек алып бара. Бердәм аны Татарстанда Тинчурин театры алмый, татар театрларынан һәм Чаллы театры. Калганнар байтак кына ала, мин әйтеп бетерәм. Академия театры, башка театрма оклад бөтен җирдә бер. Bütün профессияларга оклад bütün җирдә бер, калганын инде аның театрның җитәкчелеге үзе тапкан акчадан өстәп түләргә мөмкин. Моны беркем дә тоймый. Һәм инде үзенә кирәк профессионалларны ничектер кызыктырырга мөмкин. Моның өчен билгеле әйбәт спектакльләр куярга кирәк. Әйбәт драматургия булырга тиеш, әйбәт режиссура булырга тиеш. Синең спектакльләреңә халык җиргә тиеш, билет сатып алырга тиеш. Шуннан соң синең акчаң була һәм син инде үзеңнең театрыңда профессионалларны тотып тора алачаксың. Безнең вакытта күп калмады, әгәр дә әйтсәк, өметле күренә микән театрның үсеше? Biz киләчәге бар икәнгә бөтенебез инанган кешеләр, һәм без инанып яшәүче кешеләр, һәм без театрның киләчәге белән яшибез. Киләчәге булсын,
Шул турда фикер йөртәбез. Менә Илгиз әйткән фикергә кушылам. Театрда иң беренче шәхес булырга тиеш. Шул шәхес әгәр дә ки кыйбланы тотып алып бара икән, театрны тотып алып бара икән, бу театр барачак, ул теләсән инде үзенең жолын табачак, теләсән инде. Шәхес булмый икән, ул театр һәр вакытта да кыйблага тигендә, монда һәр вакытта да бәрелә торган театрга әйләнергә мөмкин. 2019 ел безнең театр елы исеме астында узды. Киләчәктә дә театрларыбыз, татар мәдәнияте, сәнгате үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.